Сәлем дуслар. Эфирда топ-клип тапшыруы һәм аның алыштыргысыз алып баручысы әлбәттә мин Айрат Ильясов. Тәҗрибәле алып баручы, татар эстрадасының бар җырларын ишеткән, клипларын белгән кеше буларак, бүген резидентларыбыз белән татар рок-н-роллы турында сөйләшергә булдым. Ник әле татарча рок-н-ролл булмаска тиеш? Җырлаучыларны тапсак, булдырабыз без аны. Әмма резидентларыбыз әлеге жанрга, җырларга әзер микән, юк микән? Хәзер белербез. Дуслар, чираттагы резидентыбыз белән саубуллашырга туры килә. Барысы да сезнең тавышлар җитмәүдән. Сагындым, син кайда, bir künni ұшрашып, bir künni табышып, мәнгегә кавышык без әйдә. Җил бураннар, кар яңгырлар, кич кирдә булалмас, ұшрашуга барып бас. Җил бураннар, кар яңгырлар, кич кирдә булалмас, ұшрашуга барып бас. Традицияларны саклап калып, сезгә чираттагы премьерабызны тәкъдим итәм. Клипны ошатсагыз, 1320 номерына тавышлар юллагыз. Üzülüp sayıray, sağınıma sağışma jırınada. Yaktı nurlar, mыңнар bulup qalada. Мәхәббәтнең izləri жанарында. Jır bulup, man bulup, ufuklarga uçsun hislerim. Жылы яңгыр булып яусын җиргә. Сагышта юата, барыр юлларымны яктырта, йөрәктәге моңлы хәтирә. Рәхмәт диеп алга тама бара. Хәтирәләр беркеп алган чакта, моңсуланмыйм бары тик елмаям. Җыр булып, моң булып, офыкларга очсын хисләрем. Жылы яңгыр булып яусын җиргә. Сагышта юата, барыр юлларымны яктырта, йөрәктәге моңлы хәтирә. Җилләреңә таралды, яңа таңнар, яңа бәхет килә. Тик кайчакта йөрәкне изгәли, кайтабыздай шул моңлы хәтирә. Җыр булып, моң булып,
Ятсын жирге Соғышта юада Барыр юларымны яктырта Йөрәктәге моңлы хатире Йөрәктәге шул моңлы хатире Дуслар, таптым. Татарша рок-н-роллны үстерүче җырчы ул Винарис. Җырчы рок-н-ролл жанрын ярата. Энергияле, көчле, туры сүзле бит ул. Рок-н-ролл минем стильгә туры килә, шуңа күрә яңа программада да рок-н-ролл жанрында чыгыш ясаячакмын дип белдерде Ильегет. Сакласындырмам Синең куллары жылы мин бит беләм Өшетмәсең аны тундырмам Сөйгерем бар сиңа бирәм Син бит минем якын үз кешем Синең карашың мин бит беләм Шул карашларыңнан исердем Сөйгерем бар сиңа бирәм Син бит минем якын Сиңа бирәм, өзеп алып йөрәк түреннән Мин бит беләм синең йөрәгеңә Күптән минем шәшкә шигергән Сөйгерем бар сиңа бирәм Син бит минем якын үз кешем Синең карашың мин бит беләм Шул карашларыңнан исердем Сөйгерем бар сиңа бирәм Сакласындырмам Синең куллары жылы мин бит беләм Өшетмәсең аны тундырмам Сөйгерем бар сиңа бирәм Син бит минем якын үз кешем Синең карашың мин бит беләм Шул карашларыңнан исердем Сөйгерем бар сиңа бирәм Син бит минем якын үз кешем
Алина Софиуллина үз тавышына рок-н-ролл жырлау көйсізге туры келер деп борчылды. Үзем салмақ жырлар яратканғадыр, шундый жырлар башкарам да дейді Алина. Башлыйк әле дейсің ак биттән. Бу сүзләрне инде синнән җаным нишәнчеләр тапкыр ишетәм. Бу сүзләрне инде синнән җаным нишәнчеләр тапкыр ишетәм. Юк кирәкми бүтән. Башлау мөмкин түгел ак биттән. Йөрәгемдә булган саф хисләрне син эзләдең нигәдер читтән. Юк кирәкми бүтән. Башлау мөмкин түгел ак биттән. Йөрәгемдә булган саф хисләрне син эзләдең нигәдер читтән. Бәхетлесе, күбрәк күз яшьлесе, синең белән узган минутлар. Тормыш китабында барысы да, сабырлыкның да бичиге бар. Тормыш китабында барысы да, сабырлыкның да бичиге бар. Юк кирәкми бүтән. Башлау мөмкин түгел ак биттән. Йөрәгемдә булган саф хисләрне син эзләдең нигәдер читтән. Синдәйләр юк дисең, бәхетемне дисең таныдым. Ә мин инде сине көтә, сабыр итә арыдым. Ә мин инде сине көтә, гафу итә арыдым. Юк кирәкми бүтән. Башлау мөмкин түгел ак биттән. Йөрәгемдә булган саф хисләрне син эзләдең нигәдер читтән. Юк кирәкми бүтән. Башлау мөмкин түгел ак биттән. Йөрәгемдә булган саф хисләрне син эзләдең нигәдер читтән. Юк кирәкми бүтән. Башлау мөмкин түгел ак биттән. Йөрәгемдә булган саф хисләрне син эзләдең нигәдер читтән. Йөрәгемдә булган саф хисләрне син эзләдең нигәдер читтән. Кемдер жырлый аладыр, ләкин мин поп музыка яратам, классика, оперында яратам һәм шул жанрда жырлый да алам дип сөйләде Гөлназ Халикова. Аның жыры өчен тавышлар юлларга онытмагыз.
Yaşarga ömürler birilgen Canımın yartısı sindiyip İsmin yürekge şigilgen Qorqıtmay salqını qışlarının Көңелім мәңгілік ясыман Миннен дә бәхетле бір кем юк Янымда һәр вакыт син булсаң Бір назга, бір хискә төренеп Яшәргә гомерләр бирелгән Җанымның яртысы син диеп Исемең йөрәккә шигелгән Сөю белән тулган һәр көнем Һәр мизгелем назлы кадерле Рәхмәт сиңа язмыш мең рәхмәт Биргән өчен яшәү бәхете Бер назга, бер хискә төренеп Яшәргә гомерләр бирелгән Җанымның яртысы син диеп Исемең йөрәккә шигелгән Бір назга, бір хискә төренеп Яшәргә гомерләр бирелгән Җанымның яртысы син диеп Исемең йөрәккә шигелгән Исемең йөрәккә шигелгән Исемең йөрәккә шигелгән Рамил Хайрединов татар эстрадасында һәрбер жанрда булырга тиеш дип саный. Үзем төрле жанрларны да тыңлыйм. Мәктәп елларында рок-н-ролл стилендә җырлаганым да бар иде. Хәзер инде күптән җырлаганым юк дип сөйләде җырчы. Рамил, искә төшерик. Татар эстрадасына яңа сулыш эрик. Кирәк менде бұл сиңа. Үйләнеп кем рәхәт күргән инде. Үйленгәч бит әле чөшче бар. Төшші? Үйленме? Нишләргә? Сиңа төшчеләр буенча белгеч Шамхайламага барырга кирәк. Кем? Шамхайламы? Бар бу дөньяларда ике бик шәп кеше, аның берсе мин кияү, берсе минем теща. Кияү җаны каен диеп гелбәеп карап тора, минем хатыным бары тик ул гына җиңә ала. Хатыным әни бабаем хатын, балаларга дәвәни, минем тещем алтын. Хатыным әни бабаем хатын, балаларга дәвәни, минем тещем алтын. Булай булса шаулатып яшисе, бигрәк әйбәт минем хатынның әнисе. Килсә әгәр яныбызга ятмый акыллар сатып, күчтән эшләрем бирәдә тиз генә китә кайтып. Хатыным әни бабаем хатын, балаларга дәвәни, минем тещем алтын. Хатыным әни бабаем хатын, балаларга дәвәни, минем тещем алтын.
Oralarga körmü, üretmi de bir de üretip yürüşeler minga kirek mi de Gayiplerin bulganda da kurmemişke savaşa Üzü bakır yaşavları şundi çoşun bulsa Fatınıma eni babayıma kadın Ballalarga deveni minim tüşüm altın Fatınıma eni babayıma kadın Ballalarga deveni minim tüşüm altın Yıkışmasa meri olur rahmet yavsun Rehatten evet alan minim tüşüm altın Fatınıma eni babayıma kadın Ballalarga deveni minim tüşüm altın Senin çoşu aldın. Нибары 2 күн. Алай гына да түгел, 1 күн калды. TMTV премияларын тапшыру тантанасына 1 күн калды. Шара шимбә көнне көндезге 3тә кызыл киләм белән башланып китәчәк. Концерт өлеше 17:00-да. Әгәр дә билетлар алып өлгермәгәнсез икән, безнең каналда онлайн трансляция карарга онытмагыз. Şeş tuzgıta diyeti bilmedik Koyağına barasak hani göresek de Kışı küldürüple yürümedik Balanlarına gana kapakan idim Karlar yav gitkeşim aldırdım Bir kurdum da sina aşık kabuladım Min ağına nasip yardırdım Balanlarına gana kapakan idim Karlar yav gitkeşim aldırdım Bir kurdum da sina aşık kabuladım Min ağına nasip yardırdım Oturdum la büyük yar şiddine Sunun ağışlarını görmege Yazganlarına bulsa yirişirbiz Şeşkeylerini şeşike ürmege Balanlarına gana kapakan idim Karlar yav gitkeşim aldırdım Bir kurdum da sina aşık kabuladım Min ağına nasip yardırdım Balanlarına gana kapakan idim Karlar yav gitkeşim aldırdım Bir kurdum da sina aşık kabuladım Min ağına nasip yardırdım Işanma deysen de mine ışanam Ömür itülerge para bulur Balanlarına yana kapakan idim Karlar yav gitkeşim aldırdım Bir kurdum da sina aşık kabuladım Min ağına nasip yardırdım Balanlarına yana kapakan idim Karlar yav gitkeşim aldırdım Bir kurdum da sina aşık kabuladım Min ağına nasip yardırdım Karlar yav gitkeşim aldırdım Bir kurdum da sina aşık kabuladım Min ağına nasip yardırdım Balanlarına gana kapakan idim Karlar yav gitkeşim aldırdım Bir kurdum da sina aşık kabuladım Min ağına nasip yardırdım Balanlarına gana kapakan idim
сиңа гашыйк булдым, миңа гына насип ярдар дип. Bir күрдем дә сиңа гашыйк булдым, миңа гына насип ярдар дип. Миңа гына насип ярдар дип. Ышанасызмы юкмы, ләкин эх күлләре дип җырлаучы Мирхәт Гайсин шансон ярата. Рок-н-роллга килгәндә ул аны җырлау гына да түгел, тыңлый да алмыйм дип белдерде. Мирхәтнең логикасына таянсак, димәк ул шансон җырлый ала. Хәер, шансонны мин дә шыңгырдый алам аны. Алтын пармакларны салып балык тутый күлләрдә, күрәсеңме безне мактап тургай сайрый күкләрдә. Эх күлләре, күлләре, эх шул зәңгәр күлләре, мин бит сине бүген күрдем, кайда йөрдең илгәре. Эх күлләре, күлләре, эх шул зәңгәр күлләре, мин бит сине бүген күрдем, кайда йөрдең илгәре. Әйдә җаным күлгә төшеп коелыйк без суларда, моңа кадәр мин белмәгән булган икән кайларда. Эх күлләре, күлләре, эх шул зәңгәр күлләре, мин бит сине бүген күрдем, кайда йөрдең илгәре. Эх күлләре, күлләре, эх шул зәңгәр күлләре, мин бит сине бүген күрдем, кайда йөрдең илгәре. Икәү тыңлык күккә карап тургайларның җырларын, алларда бит безгә дип бүләк итә моңнарын. Эх күлләре, күлләре, эх шул зәңгәр күлләре, мин бит сине бүген күрдем, кайда йөрдең илгәре. Эх күлләре, күлләре, эх шул зәңгәр күлләре, мин бит сине бүген күрдем, кайда йөрдең илгәре. Мин бит сине бүген күрдем, кайда йөрдең илгәре, кайда йөрдең илгәре. Мин бит сине бүген күрдем, кайда йөрдең илгәре. Әмінә Диана Тожидинова поп-музыка тыңлай. Моңсу мидляклар тыңлап, елап та алам, күңелле көйләргә хәл беткәнче бейдә алам дип сөйләде җырчы. Татарча рок-н-ролл булдыруга Диана уңай карый. Сыйфатлы заманча килеп чыкса, мин аны тыңлаячакмын ди ул. Язлар килде, күңелләрдә ташкан, исерәм мин, шомарт исенә. Без танышкан, тәүге сөю кичен, мин сагынып, искә төшерәм. Исеңдәме, иркәм язгы кичләр, тәүге сөю, тәүге үбешү. Таң аттырган шаклар капка төптә, көткән шаклар кабат күрешү. Исеңдәме,
erkem yazgı kişiler Däwgi süýü, däwgi übeşü Baňatdyrgan şaklar kapatypdy Kötken şaklar kabat köreşi Şımır şeşek atkan yazgı kişte Bulle gittin güller beylemi Mehabetten isirip yürgen şaklar Kütüp algan süyü beyremi İsiňdämi erkem yazgı kişiler Däwgi süyü, däwgi übeşi Baňatdyrgan şaklar kapatypdy Kötken şaklar kabat köreşi Yazlar kilidi, dağın yazlar kilidi Şımırt islerine isirem Ütkenlerge yigirip kiri koydup Seni sağınıp iske düşürem İsiňdämi erkem yazgı kişiler Däwgi süýü, däwgi übeşi Baňatdyrgan şaklar kapatypdy Kötken şaklar kabat köreşi İsiňdämi erkem yazgı kişiler Däwgi süýü, däwgi übeşi Baňatdyrgan şaklar kapatypdy Kötken şaklar kabat köreşi Baňatdyrgan şaklar kapatypdy Kötken şaklar kabat köreşi Kötken şaklar kabat köreşi Tatarcha rock-n-roll була ала, ләкин аны тыңлаучы булыр микән дип җавап бирде Рөстәм Асаев. Шуңа күрәдер, җырчы бу жанрда чыгыш ясарга теләми. Җырлый алыр идем, ләкин кирәк түгел дип саныйм диде ул. Кыр казылары жырлап, кыр казылары йыllап, каңгылдашып көз җиткәч. Кыр казылары жырлап, кыр казылары йыllап, каңгылдашып көз җиткәч. Йөрәк сыкрап яна, кыр казлары кебек син киткәч. Йөрәк әрнеп кала, йөрәк сыкрап яна, кыр казлары кебек син киткәч. Әллә яшьләр тама, әллә яңгыр ява, юлларыннан киткән кошларның. Әллә яшьләр тама, әллә яңгыр ява, юлларыннан киткән кошларның. Yıllar mini süte, sin unutma jirde bil barın. Yürek seni köte, yıllar mini süte, sin unutma jirde min barın.
Сен ұнытма жерді мен барым. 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 Минем фикеримчә, Ришат Шәйхетдиновка рок-н-ролл стилендә чыгыш ясау килешер иде. Ретро җырларны рок-н-ролл стиленә салып, яшьләргә таныту бик яхшы булыр иде. Әлегә Ришатның үзен тыңлыйк һәм тавышлар юлыйк. Aşkıma seni meni yuğaltırga, yüreğinden sızıp taşlarga. Durmuş yolu tik başlandığına, nige yağışudan başlarga. Sen unutma bizning nikah kişi, va'dalarin yürek türünde. Biz qabızgan uşaq dirlep yansın, qalsın bizden sağınıp süylerge. Sen unutma bizning nikah kişi, va'dalarin yürek türünde. Biz qabızgan uşaq dirlep yansın, qalsın bizden sağınıp süylerge. Berelerdegine nige aşılganını kütmezke, avırlıklar kilse ikev berge, nige jidekleşip ütmezke. Sen unutma bizning nikah kişi, va'dalarin yürek türünde. Biz qabızgan uşaq dirlep yansın, qalsın bizden sağınıp süylerge. Min bitsin tevgi mehabetin, Xuday bergen saqla ömürge. Dünya bulgaç türlü haller bular, erini salma siyen künülge. Sen unutma bizning nikah kişi, va'dalarin yürek türünde. Biz qabızgan uşaq dirlep yansın, qalsın bizden sağınıp süylerge. Sen unutma bizning nikah kişi, va'dalarin yürek türünde. Biz qabızgan uşaq dirlep yansın, qalsın bizden sağınıp süylerge. Biz qabızgan uşaq dirlep yansın, qalsın bizden sağınıp süylerge. Qalsın bizden sağınıp süylerge. Казан егетләренең рок-н-ролл стилендә эшләнгән Казан кичләре җыры бар. Һәм ул соңгысы түгел диде егетләр. Шулай булгач, дуслар, Казан егетләреннән яңа рок-н-ролл җырын көтәбез. Көткән арада топ клип 220 коды белән 1320 номерны тавышлар юллыйбыз. Әллә диңгезләрдә yüzәм, әллә күкләргә менәм. Белмим, үземдә белмим, исерек шикелле йөрим синең сөюләреңнән. Сихерле сөюләрең,
nazlarından Eğlenmesin başkayı Üzeklerimni üzersin Şulay yarata bilesin Silgileri şanı kaya Bäxetine tabası İsirek min süyüvüngnen Aynırga da yazması Sihirleri süyülere Dinlerimde düşkünlü Akıldan yazan dimegiz Min süyüden izerek Sihirleri süyülere Dinlerimde düşkünlü Akıldan yazan dimegiz Min süyüden izerek Salavat һәм гүзәлем. Әлеге җырчылардан менә дигән рок-н-ролл дуэты ясап булыр иде. Эпатаж чыгышлар, кабатланмас образлар, күңелле клиплар төшереп, татар халкына менә дигән татар рок-н-роллын тәкъдим итә алыр иде Салават һәм гүзәлем. Салават һәм гүзәлем өчен 211 коды белән SMS-лар юлларга онытмагыз. Әбиеңім үйге қайтқаш, Ой, білейін, бұларға бет ілеге йомыда көрмегендер. мен аңарға айттым. Оралы зейтіне отыралар бұлар. Мені де құя. Бұларны кіргеш, мен бір толтырам бет. Соннан берілі. Үйде тәртіп. Аңладың ма? Әкият сатма инде Üskələr qaytdıq, yollar yoxmuşlar butralar, hama keyişi butralar, şaq qatarsın, uramlarını kürəməgənlər. Bu nindi xəl bu çıxarğa gerek. Var qız, var. Balbay Dinle Kırma. Yükten açsam kuzum bilmem nişik düzüm Qabatlana ötken günlerim Şuluk saat sabah yumağın kır koydan Nige gerek mina bu bela Ellesinden mine uynap yürüdüyüm Dikşiresin günde eşimini Orıp iyiye koydan şeyde koynamadan İşte bunu uluyum şoma Ay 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 Nişik yaşarmız bulay Ay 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 Yalnız yaşamak kolay Ay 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 Nişik yaşarmız bulay Ay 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 Yalnız yaşamak kolay Bir qarasa buylap, riza bulup soylap Qavuşduq biz irkən tuyasap Şunun için canım durmuş yemin tatıp Birge yaşav gerek ut yanıp Ay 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 Məndiyə birgə şulay Ay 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 Yaşarga yazsın Xıday Ay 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 Məndiyə birgə şulay Ay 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 Yaşarga yazsın Xıday
sana bir ko'rsatim. Mana qizim benim kelin bo'lib chiqqanday, kelgan ko'ylagim kelishib turib. Dur. Neşe bededin şu korkutup. Ebisi. Neşe bildin? Ebisi min seni şunda yaratam. Ay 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 Мәңгегә бергә шулай Ay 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 Яшәргә язсын Ходай Ay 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 Яшәргә язсын Ходай Ризат һәм Зинира Рамазановларның фикеренчә, әлбәттә татарча рок-н-ролл була ала. Алар хәтта аны башкарырга да әзер, иҗат итеп бирүче кеше булса. Кәефкә карап, алар төрле жанрдагы җырлар тыңлыйлар. Экраннарда 3нче урынга лаек резидентыбыз. Зинер o meni bütününe kızıktırmayın. No, ben sizge yaratan Zinkan. Uşuysan son sen. Ziner o kaleme indi. Ziner diyeyim. Rafael no tokta indi. No, dürüst bulmadı bir indi. Nişik. No benim. No Ziner'e men yaratam. Җиңелгенә бирелмидер яшәүләр аңлашып Үпкәлисе дә килгәли. Бер-береңә кайвакыт. Үпкә үпкәләмә. Үпкәләмә. Әрнетмикле күңелләренә төшмәсеннәр кәефләр Афулар ит, ашу итмә. Була калса гаепләр. Үпкәләмә. Bir de sebep табылмасын бу сөюдән туярлык Үпкәлисе килгәндә дә кала белек елмаеп. Үпкәләмә.
Алсу Азат Фазлыевлар мондый жанрда берәр җыр башкарырлар иде. Бер җыр булса җитә, халыкка безнең башкаруда андый җыр ошамас дип уйлый Фазлыевлар гаиләсе. Бер-ике көннән Фазлыевлар репертуарында яңа җыр барлыкка килсә, аптырамагыз. Шулай итеп, икенче урынга күз салыйк. Ей, хәтерсез. Мәтрүшкә салырга онытканмын икән. Каршы, картайдың шул инде. Бар иде бит синең дә ут кебек матур чакларың, Табигатны һәр көне дә җылы аяз тоела. Күңел кояшы әгәрдә сүрелмигер вакыса. Уф, табими, табими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, кадер кирәк белергә. Уф, табими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, гөрләп кирәк яшәргә. Күккә очкан тургайларны сагынып нигә еларга? Янда сандугачлар сайрый, күңелне юатырга. Уф, табими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, кадер кирәк белергә. Уф, табими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, гөрләп кирәк яшәргә. Туганнар сон сәләмәт, шул зур байлык дөньяда. Ник бейеме юлдырыйк бит, кештәр барда җаннарда. Уф, табими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, кадер кирәк белергә. Уф, табими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, гөрләп кирәк яшәргә. Уф, табими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, кадер кирәк белергә. Уф, табими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, гөрләп кирәк яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, кадер кирәк белергә. Гөрләп кирәк яшәргә. Әлбәттә җырлый алам. Гөлнара Габидуллинның җавабы шундыйрак иде. Җырчы бар төрле жанрдагы җырларны тыңларга ярата икән. Аларның барысы да үзенчә матур. Татар телендә рок-н-ролл җырлауның начар ягын күрмим диде Гөлнара. Заманча фикерләүче Гөлнара өчен 10-20 номерына тавышлар юллагыз. Алкышлар белән каршы алыгыз алтын медаль иясе.
Очрашу, табышу, кавышу. Кешеләр сөюсез туралымый, тик язмыш вәгъдәле парларны айырам бер кемнән сорамый, тик язмыш вәгъдәле парларны айыра бер кемнән сорамый. Очрашу, табышу, кавышу. Яшьлекнең иң матур мизгеле. Тимәсен парларга әй язмыш, теләсен аларга изгелек. Тимәсен парларга әй язмыш, теләсен аларга изгелек. Сөюләр, янулар, көюләр. Еракта яшьлектә калалар. Хәтерне яңартып галәмдә. Бары тик йолдызлар яналар. Хәтерне яңартып галәмдә. Бары тик йолдызлар яналар. Бары тик йолдызлар яналар. Очрашу, табышу, кавышу. Сөюләр, янулар, көюләр. Сау булыгыз, дуслар. Традицияләрдән тайпылып, сезнең белән кабат 15 апрель көнне TMTV премияләрен тапшыру тантанасында очрашырбыз. Килми калмагыз. Ә инде билет алып өлгермәгәнсез икән, әйткәнемчә, интернеттан онлайн трансляциядә яки турыдан-туры эфирда карый аласыз. Мин сезне көтеп калам. Пока-пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап-ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап-ателье.